benim sizin bilen Emir. Bu Hüner Salim sahifesi. Xəbərçimiz Əmir bugün urmançı hünəri bilan tanışa. Әлеге hünərinin tarixi 18-ci ғасырға барып тоташа. Россияда 1772 елда Петр I указы негізінде тәуге тапқыр урман сақшылары белгіленә. Алар ул вакытта караплар төзүдә кулланылган урман торышын күзәтеп торалар. Бүген безнең илдәге һәр урманның үз караучысы бар. Булат абый, bu sizin büyük bu urman. Siz bu urmanda neler işleysiz? Урман ул мөгаим алганда байлык дип әйтергә кирәк. Урман байлыкларын безнең төп бурычыбыз урман байлыкларын саклау һәм дә аны күп итеп яңадан арттыру, киләчәк буынга тапшыру. Менә безнең төп вазифабызның берсе шул булып тора. Bu urmanda нинди агачлар үсә? Дөресен әйткәндә, Питрәч урман хуҗалыгында безнең бүгенге көндә үсә шулай хвойный агачлар, шулай мекалиственный, твердолиственный агачлар үсә. Барысы да бар дияргә кирәк. Күбрәк безнең инде наратлар, урманның 70% наратлар алып тора бүгенге көндә. Kişiler bit ağaçlardan iler, munçalar salalar. Alar bit biter. Siz ama niçin tağın üstürəsiz? Bit bular. Мөгаим алганда, урманнар белән куллану ул мөгаим алганда бара инде ул эш. Бит, шул тарафтан һәр елны дияргә әйтергә кирәк, безнең тарафтан инде утыртылабыз күп агачлар. Һәм даим аларны үстереп, кичкенә генә орлыкны җыеп, орлыктан башлап питомникларда үстерәбез инде. Аннары дальнейшем урманнарга утыртып, агачлар хасил була, урманнар дальнейшем инде сезгә киләчәк буынга дияргә кирәк. Безнең Татарстаныбызда бик зур урманнар һәм дә мотор агачлар үсәчәк дип әйтергә кирәк. Булат абый берәр сырыйм әле. Сыра. Шыршы ап кайтасы килә. Мин аны ала аламмы? Монда әйтергә кирәк, без урманга кирип, булай гына һәрбер кеше агач ала башласа, менә Татарстанда аңламасаң да 8 миллион кеше дип әйтергә кирәк. Әйме, һәрбер кеше агач кисеп ала башласа, безнең урманнар калмас иде. Шуңа күрә һәрбер кеше мөгаим алганда урманга кирип, һәрбер урыннан кисеп ала дип әйтә алмыйм мин. Алырга да тиеш түгел. Аның өчен аның җәзасы да бар. Шуңа күрә кирәкле бер дип әйтмәсен. Урманчы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Монда минем әйтәсе килә, иң беренче ул табигатьне яратырга тиеш. Бу һөнәрдә бөтен һөнәрләргә дә кагыла инде ул. Табигатьне яратмасаң, үзеңнең эшеңне яратмасаң, һөнәреңне яратмасаң, анда эшли алмыйсың дияргә кирәк. Әйтим, шуңа күрә аны иң беренче яратырга кирәк. Һәм дә үзеңнең эшеңә бурычлы итеп, ышанычлы итеп карарга кирәк. Менә шул. Урманчы булыр өчен кая укырга кирәк? Дөресен әйткәндә, бүгенге көндә урманчы һөнәренә үзләштерү өчен бик күп уку йортлары бар. 9нчы классны бетергән балаларга инде Лубян лесотехнический колледжы бар безнең Әйбит Кукмурский районында. Шулай ук безнең бар Казанда, Казан дәүләт аграр факультет академиясе Әйбит, анда лесной факультет бар. Анда укып чыгарга була. Кемнең теләге бар, бүгенге көндә дөресен әйткәндә урманчы һөнәренә укырга бик күп җирләр бар. Шуңа күрә әгәр дә теләк булган кешегә любой вакытта, любой җирдә укырга була. Булат абый, сез кичкенәдән урманчы буларга хыялландыгызмы? Кичкенәдән әтияне инде безне өйрәткән табигатьне яратырга. Монда мин әтияне рәхмәтле булырга тиеш беренче чиратта. Икенче инде менә 9нчы сыйныфта укыганда без классташ малай белән урманчы булабыз дигән башыбызга идея килде. Һәм дә дальнейшем 10нчы-11нче классларда бердәм ЕГЭ дип әйтергә кирәк инде, бердәм дәүләт имтиханнарын бирергә мин шул направление буенча әзерләндем. Һәм дә Казан дәүләт сельхоз академиясенә укырга кирдем, лесной факультетта. Анда укыдым башта 4 ел дәвамында. Дальнейшем инде энергетик университетта шулай ук үземнең укуымны дәвам иттем. Анда магистратураны тәмамладым. Урмандагы ауган агачларны өйгә алып кайтырга ярыймы? 2019 елның беренче январыннан дип әйтергә кирәк, закон керде. Урманнардагы яткан агачларны, алар куры һәм дә яфраклары булмый икән, аларны җыярга ярый. Һәрбер кеше үз тарафыннан килеп, үзенә мотор итеп кенә җыеп, урынны чистартып алдырып, пожалуйста, килсеннәр җыярга була. Андый закон бар. Мин урманны саклау өчен ничек ярдәм итә алам? Бүгенге көндә дәүләт тарафыннан бик күп акциялар оештырыла инде әйтергә кирәк. Агачлар утыртыла ел саен дияргә, яз-көз дин посадка келәсе дигән акция бар. Ул әти-әниең белән ул чараларга килеп, агач утыртып, менә шулай сакларга кирәк инде. Һәм үзебезнең отношениене дальнейшем табигатькә, аны яратырга кирәк дип әйтергә кирәк. Дөресен әйткәндә, шушы форсаттан файдаланып, барлык балаларга әйтәсе килә, табигатьне яратыгыз,
аны сакларга кирәк һәм дә үзебезнең күңелдә булган бөтен яхшы хисләрне урманга, табигатькә тагын да яхшылатырга кирәк дип әйтәсе килә. Миңа ошады урманчы шәп һөнәр. Сау булыгыз.